Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатинол гатаба койбір темалар турында. Аурулар соны орта бара Йоршолыда COVID-19 белән эшләр ничек тора? Уку елы башланырга бер айдан азрак вакыт калды. Тукай районында мәктәпләрне кабул итү бара. Кече Шилне мәктәбенең 1 сентябрьгә әзерлеген ничек бәяләгәннәр? Уен зонасы этләрне урамда йөртү һәм дрессировкала майданчыга велосипед юллары һәм башка күп нәрсәләр. Ярбуй паркында төзекләндерү эшләре дәвам итә. Аурулар соны арта бара. Бүтән дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, соңгы 2 атна эчендә Россия коронавирус инфекциясе ачыкланган очраклар буенча алдынгы урында тора. Табиблар вакцинация ясарга чакыра. Йоршолыда COVID-19 белән хәлнең ничек тору турында хәбәрчебез материалында. Пандемия кызган чагында Йогышлы авырулар хастаханәсе авыручыларны кабул итү буенча алдынгы сафта иде. Хәзерге вакытта медучреждение шулай ук шәһәрдә бердән-бер провизор госпиталь булып кала. Хастаханәнең стационары 300 койкага исәпләнгән. Хәзер бирдә яңа коронавирус инфекциясе белән 60ка якын авыру дәвалана. Пациентларның күп өлеше элек инсульт кичергән, хроник йөрәк кан тамырлары һәм аутоиммун авырулар булган йөрәк авырулы өлкән кешеләр. Если 3-4 недели где-то приходило в среднем 60 человек в сутки, то сейчас ежедневно 120 человек. Конечно же, не все госпитализируются, но в обязательном порядке все тестируются на новую коронавирусную инфекцию. На нас зациклены все соседние регионы, то есть вся Закамская зона, в том числе Нижнекамск, Заинск, большие города, Елабуга. Мөрәҗәгатьләрнең саны арткан очракта медучреждениегә тулысынча COVID-19 белән эшләүгә күчәргә туры киләчәк. Шуңа күрә табиблар вакцина ясатырга чакыра. Табиблар август азагы сентябрь башында авырулар артуын фаразлый. COVID-19дан 12 яшьтән өлкәнрәк балаларга да прививка ясатырга киңәш итәләр. Там, где есть маленькие дети до 12 лет, особенно те, у которых есть заболевания определенные, должны, конечно же, провакцинироваться все взрослые, которые проживают в одной квартире, те, кто посещают, то есть создать такой определенный иммунологический кокон. Соңгы атнада коронавирустан прививка ясатырга теләүчеләр саны артты. Әмма Татарстанда коллектив иммунитет элеккегечә үк түбән дәрәҗәдә. Пока еще рано. Думаю, к осени можно будет сделать. У меня окружение все вакцинировались, и мы тоже. Раз это надо, то провакцинировались. В этом году нет еще. Планируете в этом году также провакцинироваться? Наверное, да, придется. Табиблар искәрткәнчә, коллектив иммунитет булганда гына ковид таралуны булдырмый калырга мөмкин. Бу вакцинация ясатучылар саны 80%-тан да ким булмаска тиеш дигән сүз. Бу очракта ауру, грипп яки ОРВИ кебек сезонлы чирләргә генә күчәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Уку елы башланырга бер айдан азрак вакыт калды. Тукай районында мәктәпләрне кабул итү бара. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре мәгариф идарәсе җитәкчесе белән берлектә Кече Шилне мәктәбенең 1 сентябрьгә әзерлеген белделәр. Нинди җитешсезлекләр ачыкланганы турында хәбәрчебез сюжетында. Махсус комиссия әгъзалары игътибар иткән беренче мәсьәлә автомат янгын сигнализациясе һәм кешеләргә хәбәр итү системасы. Бу юнәлештә сораулар тумады. Тикшерүчеләр мәктәпне карап чыгуларын дәвам иттеләр. Белгечләр уку кабинетларында, ашханәдә, спорт залында булдылар. Җитешсезлекләрсез генә булмады. В данной школе есть незначительные нарушения, такие как на светильниках отсутствуют защитные колпаки. Но в школе идет ремонт, и до начала учебного года данные нарушения будут устранены. Также дополнительно после устранения нарушений будет осуществлен выезд. Также удостоверимся и подпишем все документы, разрешающие объекту работу на учебный год. Кече Шилне мәктәбендә ремонт эшләре ахырына якынлаша. Эшчеләр деварларны тигезләгәннәр һәм буяганнар, кабинетларны һәм фасадны да яңартканнар. В этом году у нас 3 первых класса будет алаверса, по 20 детей минимум. А ремонт в школе давно идет? Ремонт в школе уже у нас в июле, получается, лагерь был пришкольный. В июле начали ремонт делать в кабинетах и, естественно, в коридорах. 1 сентябрьдә Тукай районында парта артына 4000-гә якын укучы утырачак. Моннан тыш Шилне баш авылында тагын бер мәктәп төзелә. Шуңа күрә укучылар саны 400-500 кешегә артачак. Шулай ук Зур Шилнәдә дә мәктәп төзү планлаштырыла. Вот уже успели посетить 5 объектов.
У нас в составе комиссии всего 7 человек. Также это представители Пожнадзора, представители МВД. Смотрим, даем рекомендации. Конечно, все образовательные учреждения у нас однозначно будут готовы к началу нового учебного года. Мәктәпләрне кабул итүне 20 августка төгәлләргә планлаштыралар. Махсус комиссияның мәгариф учреждениеләре җитәкчелегенә карата әлегә җитди шелтәләре юк. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 номеры буенча көтеп калабыз. Уен зонасы этләрне урамда йөртү һәм дрессировкалау мәйданчыгы, велосипед юллары һәм башка күп нәрсәләр. Булар барысы да яр буе паркында төзекләндерү эшләре төгәлләнгәннән соң барлыкка киләчәк. Тулырак калдаган материалда. Яр буе паркы берничә зонага бүленәчәк. Менә бу мәсәлән уен мәйданчыгы. Төзүчеләр иске аттракционнарны сүтеп бетергән, фундамент салу эшенә керешкән. Берничә көннән төп конструкцияны алып кайтачаклар, аны платформаларга урнаштырачаклар. Һәр шәһәр өчен үзенең уникаль уен зонасы макеты эшләнә. Ул башка бер кайда да кабатланмый. Алар белән Мәскәү дизайнерлары шөгыльләнә. Сами площадки как бы возвращают то, что было ушедшим, то есть старое. Когда, допустим, мы росли, бегали по деревьям, по гаражам, развивали, получается, моторику, развивали концентрацию, так скажем. Но, то есть возвращается то, что было ушедшим в новом формате, так скажем. Качели будут, опять же, будут лазалки, будут горки. Төзүчеләр сүзләренә караганда, барлык эшләрне дә башкарып чыгу өчен аларга ай ярым вакыт кирәк булачак. Әмма бу мәйданда Россиядә беренче этләр бакчасы булачак. Территория куаклардан, агачлардан чистартылган инде. Вывожу срубленные деревья, кусты. Вчера начали в обед и 2 рейса вывезли в зеленхоз. Сегодня вот первый рейс с утра, как видите, уже машина почти полная. Бу мәйданчыкта этләр өчен зур дрессировка һәм уен зонасы булдыру күздә тотыла. Шулай ук бирдә кинология үзәге урнашачак, анда консультацияләр алу мөмкинлеге булачак. Бу Россиядә беренче этләр бакчасы. Ул август ахырына кадәр ачылырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Интерьер классической мебели располагает к отдыху, как никто другой. Сделайте себе подарок в салоне МИАС Мебель. Теперь по новому адресу. Дом мебели, Московский, 161. НГЛУ имени Добролюбова ждет абитуриентов. Изучение 3 иностранных языков на любом направлении подготовки. Ждем вас в приемной комиссии по адресу улица Минина, дом 31А. НГЛУ – ваш путь к успеху.